Халық ижатының бұрынғы жанрларының бірсі, мұғжизалы һәм мажаралы фантастик әсәр, реаль һәм уйдырма алымнар белән сурәтләнгән кешеләр, хайваннар, мифик образлар аша халыкның үткән тормышын киләчәккә карата хыял һәм омтылышларын чагылдыручы халык аваз иҗаты әсәре. Нәкъ әкиятләр турында без бүген топ-клип тапшыруында сөйләшергә булдык. Исемем Рамил Шәрәфиев, башлыйбыз. Саубуллашу әлбәттә авыр мизгел, ләкин без кагыйдәләребезгә буйсынабыз һәм алдагы моңлы сандугачыбызны хит-парадтан озатып торабыз. Елга буендагы зифатылар, тыныч кына аккан көмеш су. Синең яныга кайтсам, яшьлегемә кайтам, шуңа күңелләрем яманы су. Шуңа күңелләрем яманы су. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә беренче яратам кадерлем диюләр. Топ-клип хит парадында тантаналы мизгел, премьера, карыйбыз һәм алкышлыйбыз. Җилләр исә Соларага кояшны аялыштыра, кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра.
Бернард Шоу, күренекле драматург, әдәбият өлкәсендә Нобель премиясе лауреаты һәм иң танылган ирланд әдәби эшлекләренең берсе. Нәкъ аның әкиятләрен Галиевлар гаиләсе яратып укый. Чөнки аның әкиятләре җылылык һәм яктылык хисе белән тупланган. Бездә Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар дуэтын атна сайын сагынып һәм көтеп алабыз. Игътибар экраннарга. Без бу дөньяга ялгыз килмибез. 100 миллион кеше арасында безгә бик якыны бар. Һәм без аның белән һичшиксез очрашырбыз. Тормыш юлы белән бер дә китми торган тойгы белән йөрибез. Менә хәзер очрашырбыз кебек. Инде ничә тапкыр сине төшемдә күрәм. Тик мин уяу булганда да синең янымда булуыңны тоям. Кайчагында әйтерсең, янәшәңдә узасың, тик шул ук мизгелдә югаласың. Бәлки, без синең белән параллель дөньяларда һәм табу өчен миңа бер генә адым ясарга кирәк. Без ниһаять бер-беребезне табарга тиеш. Без икәү бергә булсын өчен. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемне җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын мин, Сине һәрчак көтеп алучы тавышым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә.
Венера Шәмиева хит парадыбызны алга таба дәвам итә. Ул хайваннарны яратканга әкиятләрне дә хайваннар белән бәйлеләрен укый. Урман сәяхәтчеләре әкияте дә Венераны битараф калдыра алмаган. Бу әкият кешелекле һәм ярдәмчел булырга өйрәтә. Сезгә дә укырга тәкъдим итәм ди ул. Үзен дә өйгә кайткач укып карармын мөгаен. Әлегә экраннарга күз ташлыйк. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булып, җан ярала йөрәк астында. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Мең сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгыштан. Синең кулда яңа язмыш бар. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә, сабыеңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын саклар сезне гомер буена. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә
Ел сайын түзімсізлік белән көтеп алына торган мизгел, ел сайын иң-иңнәрне билгели торган вакыйга. TMTV премиясы 27 март Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәге. Кабатланмас тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут алып шифалы төнердем. Карашың чакырды еракка. Җитәрме озакка, китмә хыял, китмә тағыларым. Язмышымда нигә табылмады. Китмә хыял, китмә тағыларым. Язмышымда нигә табылмады. Син мине көттермә, килеп чык юлыма. Шулкадәр сусадым насыңа, җылыңа. Яратам диярмен каршыңа йөгереп. Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп. Китмә хыял, китмә табыларым. Язмышымда нигә табылмады. Китмә хыял, китмә табыларым. Язмышымда нигә табылмады. Китмә хыял, китмә табыларым. Язмышымда нигә табылмады. Татьяна Ефремова кечкенә вакыттан алтын балык турындагы әкиятне яратып укыган. Әбинең кырыс холкына карамастан, алар бабай белән барлык кыенлыкларга бирешмичә мәхәббәт хисен саклап калалар. Татьяна үзе бүген хит парадыбызда "Сөйдерәсең" дип исемләнгән җырын башкара һәм алдагы урында урнаша.
Юл тапты бірігіне Ерекейіміз гәләне Бары сен дейіп гіне Сөйдірәсің, көйдірәсің Сөйдірәсің, көйдірәсің Отан алып, суға салып Көңіліме ем бейрәсің Ömrümni bağışladım Taradı sağışlarım Seni көрген күннен бері Әйленді бит башларым Сөйдірәсің, көйдірәсің Сөйдірәсің, көйдірәсің Отан алып, суға салып Йөрәгімні яшәтәсің Сөйдірәсің, көйдірәсің Сөйдірәсің, көйдірәсің Отан алып, суға салып Йөрәгімні яшәтәсің ТМТV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшырубызны карамыйча калсагыз, ТМТV телеканалының рәсми сайтына кереп үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз һәм иң кайнар яңалыкларны беренчеләрдән булып социаль челтәрләрдә дә күзәтергә мөмкин. Birden birler alıştırgısızlar Hatır tizbesine tüzülgen
Анастасия Макарова әкиятләрне әле дә бик яратып карый. Иң яратканы ул красавица и чудовище. Бу әкият кешенең тышкы кыяфәтенә түгел, эчке матурлыгы, яктылыгына гашыйк булырга өйрәтә. Җырчы кызыбызга килгәндә ул үз тырышлыгы белән бу атнада янәдән лидерлар исемлегендә. Котлыйбыз һәм карыйбыз. Min yelasam senden gözler yaşlı. Min yılmaysam sende gülesim. Sen bit eni öz özünle unutup boğalam deyip yaşayıp Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga seni qayashim seni yashaganga seni qayashim Özüm sığmaz şokta Senin qaşağına sığınam Dünyamı enlerimle basar Senin yalan eni Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga seni qayashim seni yashaganga seni Jan çığlasam parasından alam Salqın şeyler qarşı eseler En zor bəxt əgər mingə qara Sen əniyim gibi deseler Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga seni qayashim seni yashaganga seni Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga seni qayashim seni yashaganga seni qayashim Яраткан җырчың өчен тавыш биргә өлгермәдеңме? Борчылма, безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары нәкъ менә синең кулда.
монда ши түгел бу җирдә. Торып чык йокыңнан торайда. Шакыра безне дан татарым торайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Кояшның батырлык нурлары, татарның тарихи юллары. Без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә. Без монда ши түгел бу җирдә. Әлемең тибрәлсен күкләрдә. Шакыра киләчәк татарым тарайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Алга, аттар алга. Алга, татар алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә. Шиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда. Аттар алга, алга, алга. Иркәнең җавабы гадәттәгечә төгәл һәм аңлаешлы. Үзебезнең язучылардан Габдулла Тукай әкиятләре әлбәттә беренче урында. Үсә төшкәч бик яратып Бажена Немцованың «Три орешка для Золушки» дип аталган әкиятен карый идем. Кыска итеп кенә әйткәндә, бар әкиятләр дә җанга якын. Чөнки алар кеше тормышының иң гүзәл чоры бала чак белән бәйле. Шуңа барысы да күңелдә саклана ди ул. Күрмисең менә иркәм, йөрәк бозга әйләнгән.
сен көпер йөрәгемә. Ярсу елга, ай ярсу, айырды безне. Агым су тап җайларын, hey, җанашым бер кемгә дә бирмә. Җибәрмә мине, җибәрмә, мәхәббәтем белән бәйлә. Җибәрмә мине, җибәрмә, хәтта изгелегә. Җибәрмә мине, җибәрмә, бикле йөрәгем түренә. Җибәрмә мине, җибәрмә, бер кемгә дә бирмә. Алинә Шәрипҗанова, татар халкының горурлыгы. Үзенең тавышы белән ул бер кешене дә битараф калдыра алмый. Җырчы кызыбыз бик тә Габдулла Тукай әкиятләрен яратып укый. Алинә фикере буенча, Тукайның әкиятләре балаларны дөрес тәрбияләргә булыша. Килешәбез һәм клибыңны да бергәләп карыйбыз. Каен урманы артыннан Кояш калкафыкта. И Аллаһым яздырмашы балаларына тәүфиктан.
Кызыл шиям, күңелкәем сине сөя. Илшат Яппаров кызыл шия җыры белән алдагы урында урнаша. Карыйбыз һәм алкышлыйбыз. Hey, kızlar, kaya gittiniz? Шия җирга, мәчен, сыердан асабыз. Meni mirkani yoqdi yezili, tatlı sözeli bigrak hisili, yürünleri ımsındıra, yana pişken şiye tisili. Kızıl şiye mi kızıl şiye, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Kızıl şiye mi kızıl şiye, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Kızıl şiye irinlere, kızıktıra köngüllerini, ol bir canga tengen dava, ko'taran kayıflarını. Kızıl şiye mi kızıl şiye, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Kızıl şiye mi kızıl şiye, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Bir kimga da seni bermam, bag'rikayim qizil shiyam, men deb seni shonlab suyam, sen deb yonam, sen deb kuyam. Qizil shiyam, qizil shiya, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, qizil shiya deya. Qizil shiyam, qizil shiya, ko'ngilkayim seni suya, xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Xayollar bulam inide, kızıl şiye deya. Kızıl şiye deya. Kızlar, şiye jiydiniz mi? Жейдік. Aradınız mı? Уф, арадық. Koytamız mı? Қайтабыз. Зарина Асылқаева да безне жавапсыз калдырмады. Иң яраткан әкиятем Шүрәле әкияте. Кичкенә чакта миңа аны әбием укыйды. Үсә баргач, хәрефләр таный башлагач, үзем укый башладым. Мин аны шундый күп тапкыр укыдым, хәтта яттан да сөйли алам сыман ди ул. Әлеге әкиятләрне читкә куеп, җырчыбызны лаеклы баскычына урнаштырыйк. Шәгеләре шау-шашкәдә, кара нинди матурлык, минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә, риза ялган мәхәббәтне җырлар итеп көйләргә. Син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә.
Узган атнада премьера булып кергән йолдызыбыз кайбер җырчыларыбызны уздырып, лидерлар исемлегенә менеп җиткән. Исемен әйтеп тормыйм, хәзер үзегез барысын да күрерсез. Шақлар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Ауыр, ауыр, ауыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешең, мәңгелек йорт ишеген син ачарга. Ашыкма достым җирдән китәргә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Дилия Әхмәтшины классик язучыларга хөрмәт белән караса да, замандаш язучыларга өстенлек бирә икән. Мәсәлән, яраткан әкияте ул Рамиля Китабова иҗатыннан «Йолдызым минем». Шулай да классик язучыларыбызга әйләнеп кайтсак, ул әлбәттә Габдулла Тукай. Гасырлар алмашуына карамастан, аның әкиятләре ихтыяҗлы.
өтердік қағаш шабаш ойнадық ғафу ет әтием ғафу ет Ayrılğaş qına bölüdüm Ətiyəni yaxına Yıraqda ғана сездім Туғанlarından yakından ғафу ет туғаным ғафу ет туғаным әнием бәғірім мен сенің бірдігім сен мені ұзатқанда яшын білін йылада ғафу ет әнием ғафу ет әнием ғафу ет әнием ғафу ет әнием ғафу Ниһаят, бу мезгилгә дә килеп җиттек. Алда бары тик бер баскыч, бер җиңүче. Узган 14 позициягә нәтиҗә ясыйбыз, ә алтын баскычның исемен бергәләп ачыкларбыз. Қайдандыр ғалам түрінен Йылдыз нуры ағып тұра Бұлытлар келем Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына туар сабыеңның гомре Yazmaşanda nega tabılmadı
Hıyalıylar bulam inide Kızıl şiye diye Kızıl şiye mi kızıl şiye Күңгіл кәйімі сені сүйе Hıyalıylar bulam inide Kızıl şiye diye Ханс Кристиан Андерсонның «Снежная королева» киятын Эльмира Нағимова кішкенәдән яратып карый икән. Күпме карасам да туйдырмый ди җырчыбыз. Без дә синең клибыңны рәхәтләнеп карыйбыз, Эльмира. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтегез шикем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтегез шикем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек мин синсез
Җиңүчебезне чын күңелдән тәбриклибез. Ул лидер булырга дөрестән дә лаек. Алдагы иҗат уйлаңда тылсымлы әкият булып калсын. Бүгенгә хит-парадыбызны йомгаклыйбыз һәм сау булашыр вакытта җиткән. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Киләсе атнада шушы ук вакытта, шушы ук каналда очрашырбыз. Чао!